Исәнмесез. Сіз әйтәсіз инде менә бу абзый хәзер тагы сөйли, газет журналлар турында. Бит хәзер яшьләр укымый, алар видео карый яки анекдотлар, приколлар белән юана. Шулай да уйлап карасаң, дәреслекләр бар, менә мәктәптә укый торган, имтиханнар бар, бердәм имтиханнар. Алар бит видео түгел, алар бит мәзәк түгел, һәм приколлар түгел, анда бик эч пошыргыч сүзләр белән язылган текстлар. Кануннар, аларны үтәргә кирәк. Эшкә урнашкач, нинди дә булса документлар язырга, укырга, аларны үтәргә туры килә. Нишлисең? Барыбер мәгърифәт кирәк, белергә кирәк. Хәреф танып укымыйча да һич кенә дә ярамый. Шул турыда бүген без сөйләрбез, чөнки безнең газета, журналларыбыз чыннан да мәгърифәтче булып хезмәт итә. Һәм эч пошыргыч түгел, гыйлемле, мәгърифәтле, бик зур информация бирә теләгән кешегә, укыган кешегә, булдырган кешегә. Һәм менә шундый кешеләр арасыннан гына зур галимнәр, җитәкчеләр, депутатлар, язучылар килеп чыга, укытучылар. Һәр эштә барыбер белем кирәк. Белемне үз күзләрең белән укып, үз кулакларың белән ишетеп, үз башыңа салмасаң, ул булмый инде. Бер фикер әйтеп куйым әле алдан. Әгәр дә мөмкин булса, татар газета журналларында чыккан мәгънәле язмаларны укыганнан соң мин сертификат яки диплом бирер идем. Ягъни бу квалификация, бу мәгърифәтле кеше һәм әзерлекле кеше, моның компетенциясе бар дияр идем. Бәлки шулай булыр да, чөнки үз теләге белән гыйлемне, белемне үзенең күңеленә, башына сеңдергән икән, ул инде башка кеше. Шулай хыялланыйк. Акларга тиеш әлбәттә мондый ышанычны безнең басмаларыбыз. Ватаным Татарстан газетасының соңгы калын санында музыка һәм лә дигән язма бар. Гади язма түгел бу, чөнки Дәүләт Советында яңа комитет рәисе Айрат Зарипов килгәннән соң һәм рәис урынбасары булып Марат Әхмәтов килгәннән соң шушы комитетның утырышы үткән. Музыка, җыр турында сүз барган, анда бик кызыклы сүзләр әйтелгән. Бу җитди дәүләт сүзләре инде. Менә рәсемнәрен карасагыз, бераз эстрададан көлү галәмәтләре дә бар. Менә шундый эштән тотынганнар тагы җыр белән депутатлар, музыка белән шөгыльләнәләр һәм җитди ният белән шөгыльләнәләр. Сезгә нинди җыр кирәк дип сорыйлар. Беренче тапкыр түгел әлбәттә. Тарихка кирип калыр бу башлангычта. Буш урында фитнә чыгармакчылар. Бусы менә шушы Калугаларның Угра елга буендагы тик тору һәм җиңү турындагы инициативасы турында кискен мәкалә бар Рәшит Минһаҗның, һәм дә Кукмара районының Мәчкәре авылындагы мәдәни мирас турында. Андагы мәчет нинди тарихи шәхесләр белән бәйле, нинди кешеләр чыккан бу авылдан, Чыңгыз Айтматовның әнисеме, атаклы Үтәмешевләрем һәм башкалармы. Шул турда язган бу инде тегенди-мондый хәбәр генә түгел, җитди информация. Һәм Россия герое, зур ычкышны кукуруз басуына төшергән Дамир Юсупов белән әңгәмә бирелгән. Үземне герой дип санамыйм, башка чарам юк иде дип әйтелгән. Мәдәни җомганың 3нче битендә язма атала кысрыклау галәмәте. Кемне кысрыклау? Туган телләрне. Һәм Мәскәүдә барган җитди совет утырышы турында сүз бара. Һәм бу турыда Фуат Уразайның язган мәкаләсе бик җитди. Илке тапшыруларыбызда без Томскидагы матур татар йортлары турында сөйләгән идек. Ырымбурда ничек? Нинди зур таш йортлар баранда, Ганибай Хөсәйнов мәктәбе дигән язмада менә шул йортлар турында сөйләнә. Һәм бу милләтебезнең тарихы төрле Россия шәһәрләрендә шундый ядкар булып калганлыгын раслый, һәм бу турыда җитди информация өстәмә бирелгән. Һәм татар музыкасы тарихыннан Нәҗип Җиһанов, Фәрит Яруллин, Әхмәт Фәйзи, Литинский кебек композиторлар турында язма. Нигә аны укымаска? Һәм моны укыган кешеләр әлбәттә музыка белгече буларак үзләренең компетенциясын арттырырлар иде. Татар башкорт яулары бу инде мәдәни җомганың 2нче санында дәвам иттерә. Нинди яулар? Татар белән башкортлар яуга чыкканмы? Бер-берсенә каршы дип уйларсыз. Юк. Алар бергәләшеп, урта гасырлардан соң 17нче, 18нче гасырларда үз мәнфәгатьләрен яклап, үзләре диннәрен, телләрен, туганлыкларын яклап баш күтәргәннәр. Батырша яулары турында һәм башка шундый зур фитнәләр турында сөйләнә бу тасвирлауда. Һәм бу мөгаен хәзер бик файдалы мәгълүматлар. Чөнки кайберәүләр татар белән башкорт арасында нинди дә кытыршыклар китереп чыгарырга хыяллана. Тарихи яктан әлбәттә мондый хәл булганы юк бер вакытта да.
Кушкай бистәсе Мәскәү. Мәскәү үзәгендәге Чистые прудының борынгы шушы татарлар төзегән авыл бистә икәнлеге турында яза. Әлбәттә, бәхәсләр шушы булыр. Ләкин Мәскәүне кемнәр төзегән? Татарларның алдында нинди өлеше бар? Һәм бу турыда нинди ядкәрләр бар? Нигә кызык булмасын? Инде бүген шулай гыйлем, мәгърифәт турында сөйләгәч, Мәгариф журналына кул тидерик әле. Соңгы санда бик кызыклы чара турында күрсәтелә. Дәүләт Советы коридорларында күргәзмә ачылган. Мәгариф йолдызлары дигән фотокүргәзмәсе. Менә нинди мөлаем укытучылар, мәгариф хезмәткәрләре күрсәтелгән анда. Һәм күргәзмә ачылу уңайыннан үткәрелгән чарада авыл укытучылары дигән кызыклы очрашу да булган. Авыл укытучылары, алар бик кызыклы шәхесләр һәм аларның иң алдынгылары Дәүләт Советы бинасының шушы конференциялар залында яңа рәис урынбасары Марат Әхмәтов чыгышы белән һәм башка мәгърифәтчеләрнең чыгышы белән канәгать калганнардыр. Чөнки аларга игътибар һәм алар арасында бигрәк тә булдыклыларына билгеләү, зурлау әлбәттә кызыклы вакыйга. Зөлфия Хисамова, ул иң яхшы авыл укытучысы буларак танылган. Зөлфия Хисамова Лениногорск районының Урмышлы төп мәктәбендә 30 елдан артык эшли һәм ул бу очрашуда Марат Әхмәтов кулыннан үзенең дипломын алган. Һәм аңа Дәүләт Советында иң яхшы авыл укытучысы дигән диплом тапшырылды. Шушы ук журнал санында Кәмәрия ханым Хәмидуллина турында язма бар. Ул 2-нче татар гимназиясе директоры. Аның юбилее һәм бигрәк тә шушы очрашуда ясаган чыгышы Кәмәрия ханымның нинди укытучы булуын һәм нинди директор булуын тасвирлый. Менә карагыз, бер таблица китерелә журналдан. Рус теле Россиядә БДИ-дә нәтиҗәләре буенча 69,5%, Татарстанда 74,25%, Казанда 74,16%, икенче гимназиядә 75%. Математика Россиядә 56, Татарстанда 64, Казанда 64, икенче гимназиядә 65. Менә шулай итеп, bütün фәннәрдән дә диярлек икенче гимназияның БДИ нәтиҗәләре Татарстаннан да, Россияныкеннән дә югарырак. Бит монда татарча укыйлар һәм татарча укыталар. Кәмәрия Хәмидуллина чынында Россиядәге, бәлки дөньядагы иң яхшы татар директорларының һәм укытучыларның берсе дип әйтергә мөмкин. Журналның шушы санында авыл укытучылары 2019 бәйгесендә катнашучыларның хезмәтләре, эшләнмәләре басылган. 12 биттә күпме укытучы үзенең тәҗрибәсе белән уртаклашкан. Әгәр дә сез хәзер бит компьютер заманы дип бәхәскә кергә теләсәгез, рәхим итегез. Шул ук журналда компьютер белгече Рауил Хадиев белән Аида Гайнетдинованың мәкаләсе. Имтихан нәтиҗәләре куандырлык булсан дисәң, димәк, компьютерны авызлыкларга йөгәнләргә кирәк. Бу турыда республиканың кайбер районнары буенча саннар да китерелә, формулалар да китерелә. Татар теле, татар әдәбияты һәм татар белгечләре компьютер белән бик дус була ала. Һәр хәлдә компьютер буенча, информатика буенча татар укучылары һәм укытучылары артта калмыйлар алар. Журналда шулай ук рус телендә дә мәкалә бар. Мәскәүдә үткән телләрне укыту һәм 79 телнең югала бару мөмкинлеге турында җитди сөйләшү, анда зур кешеләр катнашкан. Сөмбел Таишева, баш мөхәррир, бу турыда үзе барып катнашып, җитди мәкалә язган. Аны укырга кирәк белгечләргә һәм кызыксынган кешеләргә. Шунысы кызыклы. Мәгариф журналы һәм Гаилә һәм мәктәп журналы бер редакция булып эшлиләр икән. Аларның җитәкчеләре Сөмбел Таишева һәм Ландыш Насихова шулай ук бергәләшеп кулга кул тотанып эшлиләр һәм бер үк идеяны һәм ата-аналарга, һәм мәктәпкә, һәм галимнәргә, сәясәтчеләргә җиткерергә тырышалар. Гаилә һәм мәктәп журналы әлбәттә ул җиңелрәк итеп язылган һәм барлык гаиләләрдә дә кулланырга мөмкин. Бу санда Илгиз Минвәлиев дигән җырчының гаиләсе турында әйтелгән. 3 малай үстерәләр. Өлкән уллары Алмаз авырурак булып туган, ләкин ул бернинди даун булып калмаган. Ул җырларга да, уйнарга да, музыкага да, спорт белән шөгыльләнергә дә хирис булып чыккан һәм үзе чын егет, чын ир-ат булып үскән. Илназ һәм Динара менә нинди яшиләр һәм менә нинди балалар үстергәннәр. Нинди авырлыкларны алар кичеп чыкканнар. Бик күп гаиләләр өчен үрнәктер бу. Әлеге журналда кызык тема балалар үзләренең әти-әниләренең тормышын күз алдына китерәме?
Нефтчилер турында аларның балалары нәрсә уйлый? Нефтчинең бер көне шушы темага бәйге оештырылган һәм менә карагыз, нефтчиләрнең балалары нефтчиләрнең эш көнен ничек күз алдына китерә? Шәхсән мин берничек тә күз алдына китермим. Хәлбуки нефтчиләрне бик күп тапкыр күргәнем бар. Раяз Шәйхразиев Актаныштан беренче урын алган. Кәрим Хабиб Рахманов Казаннан икенче урында. Арслан Таишев Казаннан. Әскәр Богданов нефтчиләрне төшергән 3нче урында. Иң яхшы рәсем номинациясында 10 яшьтән өлкәннәр Сәйдә Нутфуллина Казаннан, Ромил Хазиев Актаныштан, Камила Исхакова 3нче урында, Азалия Газизова, шулай ук Рамазан Якупов, Матвей Лихачев, Салават Уалиев, Ислам Исмәгыйлев Такталашыктан. Менә шундый скважиналар, менә шундый нефтчиләр бар икән безнең балаларыбыз хыялында. Кай вакытта баш ваталар, әгәр дә кеше никах белән өйләнсә, ЗАГС таярлыгач аның никахы исәнме түгелме? Чыннан да талак әйтмәсә, ЗАГСта печать суктырса, аларның никахы сакланганмы, юкмы? Рәхим итеп карагыз, гаилә һәм мәктәп журналында бик кызыклы итеп тасвирланган һәм нәтиҗәсе дә кызык. Ахырда бик җитди темага булган сөйләшү турында. Ул гаилә һәм мәктәп редакциясендә булды. Бу сөйләшүдә катнаштылар Мәгариф ассоциация президенты Марат Лотфуллин, Казан Мәгариф идарәсендә эшләүче Раиф Зиннәтуллин, Республика традицион мәдәниятне үстерүнең фәнни хезмәткәре Сәвия Сәмитова, 20 гимназия директоры Рәхимә Арсланова, сәнгать училищесендә укытучы Айгөл Садриева һәм без булабыз. Шунда катнаштык. Үз күзләрем белән күрдем, ишеттем, нинди җитди фикерләр әйтелә менә шушы темага. Татарлык нәрсә ул? Татарлык турында әңгәмәнең эчтәлеген сезгә тасвирлап тормыйм, чөнки аның эчтәлеге Татар конгрессының сәхифәсендә куела һәм тиз арада сез сәхифәне яңадан ачып, әлеге язма белән таныша аласыз һәм чыннан да безгә вакыт инде белергә, башкаларга да аңлатырга, нәрсәсен ул татарлык, ничек аны сакларга. Хәзергә сау булыгыз.